Рамай, миңа бүген майонез яратучы Тин малайы турында әкият сөйлә әле. Ярар, Рәмия. Дусларым, сез минем әкиятне тыңларга әзерме? Рамай, синең тамагың авыртмыймы? Biraz гына түзәрлек. Майонез яратучы Җамал. Борын заманда түгел, бүгенге заманда яшәгән ди булган ди Тиен малайы. Аның исеме Җамал булган. Ул ашына тәмле булсын дип майонез салып ашый икән. Әнисе, улым, майонезны салатка салыр өчен генә алдым. Аны күп ашарга ярамый, дип малайын кисәтә. Тик Җамал берәү дә күрмәгәндә генә холодильникта торган майонезны чыгара да ашына салып болгатып куя икән. Бер көнне аның эче бик каты авырта башлый. Температурасы күтәрелә. Җамалның әнисе тиз арада табиб чакыра. Табиб килү белән Җамалның температурасын үлчәп карый. Ул бик югары була. Тиен малайын ашыгыч ярдәм машинасы белән хастаханәгә алып китәләр. Анализлар биреп, тикшеренү үткәч, аның янына Җамалны дәвалый торган табиб керә. Егет, син зыянлы әйберләр ашыйсың ахыры. Дөрес әйтәмме? Дип сорый ул Җамалдан. Соңгы атнада нәрсәләр ашаганыңны әйт әле. Тик яшермә. Миңа чын дөресен сөйләсәң генә, сине дәвалый алачакмын, ди табиб. Җамал нәрсәләр ашаганын санап чыга. Майонез ашавында яшерми. Алай икән, ди табиб. Димәк, майонез яратасың. Бүгеннән майонез ашауны туктатырга кирәк. Ул бит шундый тәмле, ди Җамал. Сәламәтлегең кадерле түгелме? Ди табиб. Аны бит сатып алып булмый. Миңа әни дә ашамаска кушкан иде, мин аны тыңламадым, ди җыларлык булып Тиен малайы. Әниеңнең сүзен тыңлаган булсаң, хәзер үзеңнең өеңдә булыр идең. Бүген мин сине өеңә кайтара алмыйм әле. Бик яман су була Җамалга. Беренче тапкыр гаиләсеннән башка аерылып, бер дә таныш булмаган җирдә калсын әле. Шулай итеп, Җамал шифаханәдә дәвалана башлый. Ул анда Алып исемле бер аю малай белән таныша. Аның да эче бик каты авырта икән. Син дә майонез күп ашадыңмы әллә? Дип сорый аннан Җамал. Юк, мин майонез бөтенләй яратмыйм, ди аю малайы. Мин кызыл борычны күп ашадым. Менә инде 10 көн буе монда ятам, әле һаман да үзгәреш юк. Бер нәрсә дә ашыйсым да килми, ди Алып. 10 көн? Мин дә шулай озак булырмын микән монда, дип уйлап куя Җамал. Тик ул уйлаганнан да күбрәк дәваланырга туры килә әле аңа шифаханәдә. Җамалга көндә уколлар ясыйлар, дарулар бирәләр, система куялар. Тик 10 көн үткәч тә әле аның температурасы төшми дә төшми. Язның матур кыяшлы апрель айында рәхәтләнеп дуслары белән урамда уйныйсы урынга шифаханәдә ятуына чын күңеленнән үкенә ул. Бер айдан соң гына Җамалның хәлләре яхшыра, температурасы әйбәтләнә. Аны өенә чыгаралар. Аю малайы Алып әле Җамалдан соң да шифаханәдә дәваланып кала. Җамал өенә кайтышка әнисе аңа тәмле аш пешереп куйган була. Әнисе пешергән ризыкларны бик сагынган була ул. Җамалның әнисе өстәлгә катык та китереп куя. Катык тәмле дә, зыяны да юк, ашка да салып ашарга була, дип елмаеп карап куя ул Җамалга.
Шуның белән әкиятем тәмам, дусларым. Файдалы ризыклар гына ашагыз. Авырганда бер дә рәхәт түгел икән.